Моңарчы югалганнарда. Ул кем? Ул Ричард Алперт. Ул монда киңәшче кебек. Һәм бу эшне ул инде бик күптән, әллә кайчан башкара. Нигә үләргә телисең? Мин бөтен гомеремне багышладым. Күпме вакытны күз алдыгызга да китерә алмыйсыз. Кешегә барсы да бер максат өчен була дигән. Аның имеш нияте бар. Мин бу ниятның бер өлеше. Хәзер ул үлде. Шуңа күрә нигә мин үләргә телимме? Чөнки мин гомеремнең мәгънәсе юклыгын аңладым. Гафу ит, иртәрәк килә алмадым. Мин сине күрергә шатмын. Мин синнән ярдәм сорарга килдем. Миңа булышасыңмы, Илана? Әйе, Син 6 кешене якларга тиеш. Мин сиңа аларның исемнәрен бирәм. Шуңа дип син әзерләндең. бу кешеләр, алар кемнәр? Калган нәмәзмәтләр. Нәмәзмәтләр? Нәрсәгә? Джейкобны алыштырырга. Ул мин аларның берсе диде. Син һәм Хёрли да. Булар яхшы. Ләкин хәзер нишлибез? Белмим. Кем белә? Мин аларны гыйбадәтханәгә алып килгәч, аннары нәрсә? Рикардостан сорарсың. Ул нәрсә эшләргә икәнен әйтер. Рикардо сул кем? Бу ул. Димәк, Ричард. Хәзер нәрсә эшләргә? Мин каян белим инде? Дусларыңа мин үз-үземә кул салырга теләгәнемне әйтергә онытмадыңмы? Бу ниятка охшаганмы? Нигә Джейкоб син беләсең диде? Чөнки ул алдый. Нәрсә диясең килә? Сиңа серне ачыйммы, Джек? Мин аны инде әллә кайчан беләм. Син үлгән. Күчерелмә мәгънәдәме? Юк, турыдан әйткәндә. Без барыбыз да монда үлгән. Һәм булар барысы да. Бу сез уйлаганча түгел. Без утрауда түгел. Ул юк. Без тәмухта. Джейкоб теләсә нәрсә әйтсен. Бәлки, аны тыңламаска вакыт җиткәндер. Бәлки, бүтән кешене тыңларга вакыттыр. Мин шулай эшләячәкмен. Югалганнар. Алтынчы чор, 9-нчы бүлек. Әллә кайчан. Син нишлисең? Мин Ричард белән. Нигә? Син ишеттең. Ул нәрсә эшләргә белми. Ул белә. Джейкоб шулай диде. Ул белә. Алперт акылдан язган. Аныңча, без тәмухта. Ул Джейкоб турында уйлаган булса, бүтән кешене тыңларга чакырмас иде. Көт, аның кемне әйтәсе килгәнен беләсеңме? О, бу кызык инде. Нәрсә? Ул Лок турында. Лок үлде. Сиңа моннан җиңелрәк булса, ул Лок түгел.